Плитка ябышсын deyip плесіртем. Җитезлек, тизлек һәм төгәллек плита ябыштыру остасы Руслан Яруллинның төп сыйфатлары әнә шундый. 3 ел буе Тольятти шәһәренә йөреп, тәҗрибәле остаздан плита белән эшләү серләренә өйрәнгән. Диварларны да, идәннәрне дә тышлый белә. Төрле рәсемнәр, катлаулы бизәкләр ясау да хәзер кыен түгел ди. Һөнәри осталык буенча Европа чемпионатында җиңүчеләр өчлегенә керүе моның ачык дәлиле. Бик авыр компетенция, если икенче компетенция белән карарга, чагыштырырга, то есть каждый миллиметрны туры килтерергә кирәк. Так как 1 миллиметр, у 1 потерянный балл бара ул. Евроскиллс чемпионатының көмеш медале безнең Татарстан егетендә. 6 илдән килгән иң көчле көндәшләр белән ярышу үзе үк зур дәрәҗә. Безнең бу елны соревновательный чертеж бик авыр булмады, так как безнең булды кара ящик, то есть бу чертежны бер кеше белмәде. То есть без бөтен экспертлар, бөтен участниклар, бөтен күрделәр только беренче көнне. Беренче урынга бик әз җитмәде. Миңа беренче урынга хәтле 0,6 балл җитмәде. Русланның янәшәсендә тренеры Айрат Вафин миллиметрына кадәр үлчәп эскизлар сызарга, плитәдән рәсемнәр җыярга, иң мөһиме аны тиз һәм төгәл итеп ябыштырырга ул өйрәтә. Минем уйлавымча, ират кешегә 100 төрле һөнәр дә аз. Димәктән, ул бу һөнәрне хотя белергә тиеш, потому что өйдә бөтен җирдә кирәк, востребованная профессия бит инде. Чемпионатта катнашу өчен яше чыкканга күрә Руслан киләсе ярышларга бара алмаячак. Аның каравы ул хәзер үзе яңа буын чемпионнар әзерләүгә керешә. Киләчәктә минем укучыларым да алтын медаль иясе булыр дип өметләнә. Инзилә Хөсәенова, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.